الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين Uzgan yıl biz onu işten almadık. Ama lakin bizning jonlarimiz, bizning tanlarimiz inshaalloh mana shu chorada qatnashishga azir alhamdulillah ham sizga qarab endi albatta o'z yosh shodlarini esga tushirasin. Qachondir bizda shulaytigi qovushab to'lqinlanib kutaydik qachondir bizning sharat deb. Yıl sayın гадәтчә оештыра торган чара безнең шул ярыш әйгетләр дип аталган. Без инде тырышабыз аны 9 май бәйрәменә якынрак үткәрергә, чөнки инде безнең бабайларыбыз, безнең өлкәннәребез, безнең яшьләрне күреп әзрәк дәртләнеп, әзрәк өметләнеп китсеннәр дип, чөнки әлбәттә безнең максатыбыз инде әлбәттә ул тәрбия. Шуңа күрә монда килгән безнең балаларыбыз, яшьләребез шул көрәштә катнашып, гер күтәрүдә катнашып, арым спортта катнашып инде алар инде әлбәттә үз көчләрен күрсәтәләр. Аллаһның рәхмәте белән инде бүген көн әгәр дә балаларыбыз, яшьләребез инде смартфон һәм телефонга омтылган, әмма ләкин монда без мөмкинчелек бирәбез әзрәк теге үз энергияларын, үз теге көчләрен чыгарып инде безгә дә күрсәтергә. Шуңа күрә аларга карап инде без өметләнәбез, иншалла безнең киләчәгебез көчле, нык булыр дип. Шуңа Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә инде ярдәм итсен. Максат безнең теге уңыш җиңү түгел, безнең максат ул катнашу. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен үз гөрвәтләрен саклап, шулай бер-беребезне яратып, хөрмәт итеп, менә шулай матур итеп шул чараны үткәрәбез. Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм итсен. Осторожно. Стойка. Хорош. Впечатление просто шикарное. Чувствуешь такую дрожь в груди. И от этого просто балдеешь. И от того, что вышел, победил себя и вышел, поборолся, от этого получаешь просто удовольствие. Это не передать, пока не выйдешь сам на маты. Сзади, Абдулла. Менә без бүген үзебезнең гаилә белән ике малаем Исмагыйль, Фарук ярышка килдек, Сибгатуллиннар гаиләсе. Бу инде минемчә бик зур мөһим чаралар уздырыла, чөнки мәчетебез менә шушы чараларны уздырып, балаларын тәрбияләүдә зур өлешен кертә үзенең. Бу бик кирәкле нәрсә, чөнки әти, әни, балалар бергә булырга тиеш. Инде малайларга бирәктә әтинең тәрбиясе кирәк. Шуңа күрә мин үземнең бик зур рәхмәтен белдерәм. Рәхмәт сезгә, баракаллаһу фик. Әти караганда миңа бик җиңел. Мин яратам әтине һәм яратам йөргә борьбаха. Дартс, там уже конкретно есть цель выиграть по баллам. Там есть все шансы, потому что там профессионалов нет, иншаллах шансы все есть. Не двигаться. Гоу! Понять? Не двигаться. Ready, go! А что-то потом пришли как общем. Держи там этот. Интересно и зрелищно смотреть перетягивание канатов. Перетягивание канатов – это командная игра. То есть все 5 игроков с каждой стороны максимально напряжены. Если кто-то сдается, то команда проигрывает. И вот эта сила команды, она очень сильно чувствуется. И бывает такое даже, что как будто канат сейчас вот-вот лопнет. И продолжается вот эта схватка до тех пор, пока кто-то не выиграет.
Я тоже могу поднять. Ну, мазал чыкты. Бу мазалчык оюнда герне сирегерек көтөрөнгө шулайрак. Герне шастырак көтөрө керек. Ол мазал чыкмай шакырганда керек. Колду үйрөтөрө керек. Ну, менин бит исемим да Тимиргали. Значит, Тимир менен связан. Менин ишлеуим да Тимиргали. Мен өмүр бою сварщик болуп иштейм. Тимир менен иштейм, Тимир көтөрөм. Ол постоянно шулай. Ну, Тимирни яратам да эми. Ушул мен аны яратып көтөрөм. Подходим к итоге. Подарок чемпиону. Подарок чемпиону. Менә монда бас.